Күзле күңел күзгісі. Күзле фикер йозағына сүз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, күзгә күз қарашып тапшыруында. Эй, шибер булсаң, бірне керекме? Бары да булган деген сүз. Шулай дип ишетәбез күп тапкырлар. Тагында бер тапкыр икенче фикергә укталасы килә. Сәләтле булсаңмы? Анда инде бөтенләй барысы да җиткән. Башны уйландырасы да, юк, сәләт үзенекен эшли диючеләр дә бар. Ләкин акыллырак, акыл ияләре булай дип әйтәләр. Бигрәк тә өлкәннәр. Әйе, шибәрлек янында акыл булса, икесе бергә тәңгәл шәхес хасил итә. Ә инде сәләт янында тырышлык булса, уңганлык, булдыклылык булса, бу бик зур нәтиҗәләр бирә, дәрәҗәләргә өлгәштерә, диләр. Килешми, мөмкин түгел. Бар, бүгенге көн яшьләре арасында да шундыйларыбыз, сыклангычлар бар. Бүген шундый кунакларымның берсен тәкъдим итәм. Туган тел дулкыннары белән бергә сез күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Саулармысыз дип эндәшәм сезгә һәм кунагыма. Диделәр инде Айгөл. Шулай, дөрес күрәсез. Бүген туган телдә кунакта туган тел кызлары серләшә. Айгөл Габдуллинаны бөтен мәшәкатьләре, ыгы-зыгы тормышлары сезнең өчен янып киюләреннән азат итеп ял итәргә чакырдым. Бик кызыклы һәм мавыктыргыч булачак дип әңгәмәне ышандырып та каласы килә. Кәйфләрен җыйгыл. Ой, Зифа апа, сезне теге шилтер чишмәгә бит менә шуның кебек тыңлап кына, булай итеп тыңлап кына утырасы килә. Хәерле кичләр, хәерле сәгатьтә. Кәйфләр яхшы, Аллага шөкер. Бигрәк тә менә бүгенге тапшыруга, сезнең белән очрашуга килгәч, кәйфләр тагы да яхшырак китте. Чөнки сезнең белән дә көндә күрешеп, сөйләшеп утырган кешеләр түгелбез. Эштә, сәхнә артында, телеканалыбызның студиясында гына, шуңа күрә сезнең белән очрашу минем өчен үзе бер дәрәҗә. Аллага шөкер. Эшем ияләре булып утырган булыйк әле, ләкин нәрдә чын-чынында Айгөл, һәр вакыт кеше күзендә булсаң да, сине якыннан беләсе килә. Сине якыннан таныйсы килә. Синең күңелеңнең борчулары, уйларың кайларга йөгерә, шуларны таныйсы килә торган тамашачыларыбыз хайран, байтак икәненә иманым камил. Иң беренче нидән башлар икән булар дип тормагыз. Әлбәттә, иң зур шатлыктан. Узган ел сезнең гаилә өчен искитәрлек матур күренеш истәде. Бәби кайтты. Әйдә әле, ни алып кайтты ул синең тормышыңа? Ни бирде ул синең гомергә? Ни бирде ул синең йөрәгеңә? 2019 ел минем өчен гомумән ничектер, хәзер ул ел үтте бит инде, шуңа күрә аны хәзер кычкырып әйтергә дә була, миңа калса 2019 ел минем өчен бик шатлыклы вакыйгаларга бай ел булды дип әйтергә кирәк, чөнки беренчедән ул минем елым булды. Ул Кабан елы иде, минем елым булды. Шуңа күрә 22 май көнне мин әни булдым. Һәм бу инде минем тормышымның иң зур бүләге дип әйтәсем килә. Иң көтелгән зур бүләге, Аллаһ Тәгаләнең бүләге булды. Һәм безнең аябыз туды, кызыбыз, көтеп алган кызыбыз. Аллага шөкер, бүген көндә инде кызыбызга 7 ай. Безнең дөньяның, безнең гаиләнең һәм гомумән безнең минем дип әйтик, хатын-кыз буларак ул төп шатлыгыбыз, дөньяның төп тоткасы һәм бөтен эшләгән эшләребезнең төп максатларыбызның төп баганасы менә ул безнең ай хәзер. Без дөнья аның янында гына, тәгәри аның янында гына әйләнә. Искитәрлек шушы матур вакыйга һәм тагын да бер тапкыр узган елда булса да бу бөтен сине яраткан, сине гашыйк җаннар тамашачыларыбыз исеменнән, телевизор караучыларыбыз исеменнән тагын да бер тапкыр тәбриклибез һәм бу урында алкышлап алыр идек әгәр сәхнә булса. Менә шундый матурлыктан башладык. Әлбәттә сине беләбез диләр барысы да. Ләкин нәрдә белмәгәннәр өчен түгел, белгән өстенә
дәрәҗәңне тагын да өстенрәк итәр өчен минем әйтеп үтәсем килә. Син күп кырлы, сәләтле кызларыбызның берсе. Ул инде Нур Татар дәүләт театр актрисасы. Ул булмасын туган тел каналы безнең беренче көннәрдән башлангычын алып киткәннән бирле алыштыргысыз алып баручысы. Инде син әле монда, әле тегендә, әле син тамада, әле син сәхнәләрне шаулатып алып баручы булып эшлисең, җырлыйсың. Барысы турында да аз тукталсак та, ай-һай, бер генә тапшыру җитәр микән? Әйдә, башлык кичкенә Айгөл кем булырга хыялланды икән ул? Кайбер кеше әйтә, мин уйламастан гына сәнгать юлынан киттем, кайберсе минем хыял иде ди. Кичкенә Айгөл ни турында хыялланып үсте? Мин бала чактан ук миңа калса шул артист булырга тиеш булганмындыр инде мин дип хәзер уйлыйм. Мәктәпне укып бетергәндә, инде 11нче сыйныфларны укып бетергәндә мин уйлыйм журналист булам. Аннан соң инде ул вакытта бик модный иде юрист булу. Без укыганда бу 2001 еллар, 2001 елда мәктәпне тәмамладым мин. Ләкин ул вакытта дөресен әйтеп сөйләшик, андый укырга кергәндә бик күп акчалар кирәк иде, бюджет дигән әйбер ул вакыт бик бөтенләй дә юк иде. Шуңа күрә аннан соң минем фикерем кинәт кенә үзгәреп китте. Мин чынлап та артист булам дидем һәм килдем мин Уфага документларымны тапшырдым сәнгать институтына. Ләкин ул мин керәсе елны татар-башкорт бүлегенә факультетына алучылар юк иде. Рус театрына иде. Безнең Уфабызның рус театрына анда Рабинович как раз җыя иде ул елларда. Һәм мине татар булуыма карамастан, мин бөтен турларны үтеп, рус бүлегенә, мине рус театрына дип кабул иттеләр. Һәм шунда без белеп калабыз, Казан шәһәрендә Галискар Камал театрының баш режиссеры, ул вакытта әле баш режиссер түгел иде, бик көчле режиссер иде, сәнгать әһле Фәрит Рафкат ул бик Чантаев җыя диделәр, Нур театры өчен курс. Без икәү дә уйлап тормадык, киттек Казанга. Казанда инде монда рус бүлегенә үткән, Казанда инде анда мине куш куллап каршы алдылар. Мин инде дөресен генә әйткәндә, хәзер ничә еллар узган, беренче, икенче турларны үткәчендә мин үземнең бу факультетка укырга керәчәгемне мин аңладым, кергәнемне белдем. Чөнки анда шундый минем дә күзләр янып торгандыр инде. Яшь кыз, ябык кына, матур, чәчләрем тезгә кадәр, һәм татарча искиткеч сөйләшәм, җырлыйм, биим, барсын да күрсәттем һәм әлбәттә фәннәрне тапшырып, башка фәннәрне тапшырып, шул татар тел фәннәрен, шулай иншаллар язып, мин үттем һәм Казанда студентка булып киттем. Аның иң кызыгы әле. Димәк, мин кайттым, укырга кирдем, кайттым инде. Хәзер әни белән сөйләшәбез. Кая барабыз укырга? Уфага киремме? Казанга бараммы? Все-таки укырга. Ерак китәсем килми, әни ялгызы. Шул вакытта татар бүлегендә укыйсым килә театрда. Һәм безгә бер вакыт кичке сәгать 7ләр җәйкене шалтырату. Ул вакытта әле сотовый телефоннар юк иде, үй телефоны шалтыраталар. Димәк, мин трубканы алам, аны исәнмесез, Айгөл кирәк, Айгөлме бу? Мәй Айгөл, бу сезнең деканыгыз. Әйтәм, нәрсә булган? Һич аңламыйм. Айгөл, балам, син нигә булай иттең? Нәрсә әйткәнемне аңламыйм. Мин әллә Казанга укырга барам, бәлки Уфага гына килермен дип, мин үземнең аттестатымның копиясын гына калдырып кайтып киткәнмен. Оригиналын түгел. Зинһар өчен иртәгә сәгать 10да без ректордан подписка керәбез. Зинһар өчен иртәнче көнгә 10га китереп җиткер. Шул менә минутта, шул секундта без әни белән уйладык та киттек Казанга. Әнинең бер туган абысы белән киттек Казанга. Иртәнгә барып кирдек 7гә, документларны тапшырдык та инде кергәнмен бит укырга. Просто әгәр дә минем аттестатымның оригинал булмаса, мине алмаслар иде. Документ буенча үтәлмәсен бәлки. Һәм шулай итеп минем язмышым Казан белән бәйләнде дә куйды. Һәм студент вакытлар Казанда үтте. Мәктәп елларына кире кайтсак инде мин сәхнәдә узды инде. Теге мәктәпнең штатный снегурочкасы кыр җитсә, мин яңа ел җитсә, бәйрәм җитсә, мин әкият куябызмы, мин ниндидер фестивальләргә барабызмы, мин ниндидер зур кешеләр киләме анда мәктәпкәме, авылгамы, районгамы, мин. Һәм анысы минем әни дә бит укытучы, инде 40 ел стажы булган укытучы, әмма ләкин аның күңеле аның иҗади,
гомер буена ансамбльда, халык көйләр ансамблендә солистка булды. Безнең халык театры бар иде Имән Нукул авылында. Анда героиня бөтен аның уйнамаган бер генә рольдә калмагандыр инде. Һәм үзе шигырьләр иҗат итә, үзе җырлар яза. Аның җырларын башка безнең артистларыбыз, эстрада йолдызлары башкара. Димәк, синең күп кенә сәләтеңнең күп яклары әнидән күчкән. Әнидән күчкән. Әтидән бармы? Әтидән. Тышкы кыяфәт, әмма ләкин характер, холык фигыльдә юктыр дип уйлыйм. Ничектер мин үзгә, ничектер мин башкарак. Мин Син икесеннән дә кирәк кенә кирәген генә алгандыр дип алгансың да өмет итәм куйгансың. инде мин әйе. Сөю хисе нигә шул кадәрдә балдан татлы була икән ул, оныттырып дөнья мәшәкатен, йөрәкләрне әсир итә шул. Канатларын җәеп киң далада, очасы килә очасы, күтәрелеп шиксез галәмнәргә, бар дөньяны килә кочасы. Җиңел генә үтеп китәсе килми бит әле шул вакытларда ук син бик бер карасаң серле, икенче яктан син сер бирә торган кызларда түгел, андыйдан түгелсең син. Ләкин нәрдә менә мин үзем дә әтисе үскәч, минем өчен ул бер авыр гына искә ала торган елларым. Ә син ул хакта сүз йөрткәндә дә син мин үзем өчен түгел авырлыкны әнине сагышландырмаска, әнине бөгелмәскә, әнинең сагында булдым дип, үзем сизми дә калганмын дип әйткәнең бар. Менә бу әтисез калган вакытлар, энең белән икәү үстегез бит инде. Теге тамашачы дөрес аңласын, әтисез калган дигәч, әтисе үлеп киткән дип аңларга мөмкиндер. Алай түгел. Юк, мин 7нче классны тамамлагач, энем 1нче классны тамамлаган иде. Әти белән әнинең аралары өзелде, аерылыштылар алар. Һәм шуннан башлап без әни белән яши башладык. Әни һәм бер туган энем Самат белән. Мин әйтәм бит 8нче сыйныфка бардым. Миңа ничә яшь була инде ул вакытта? Ул вакытта баланың, яшь кызның 14 яшьләр тирәсе, 14-15 яшьләр. Һәм вакытта бит инде русча әйткәндә переходной возраст булырга тиеш. Миндә ул переходной возраст бөтенләй булмады, чөнки миңа әнигә ярдәм итәргә кирәк иде, булышырга кирәк иде, ничектер. Иң ние мин хәтта дулкынланам. Вакытта әни укытучыларга һеч кенә зарплата бирмиләр иде. Бирмиләр түгел, тоткарлыйлар иде. 5-шәр, 6-шәр, 7-шәр айга. Һәм шул вакытта акчасызлык та булгандыр гаиләдә. Авыр вакытлары шул чагың белән хәтереңдә калган иде. Әйе. Хәтта гәрчә әти-әни аерылганнан соң мораль ягы икенче якта уйлый, менә юклык авырткан якка аударса, Менә иң кызыгы Зифа апа беләсезме нәрсә? Юклык булса да, мин юклыкта үсмәдем. Минем һәр вакыт бөтен әйберем булды. Мин юклыкта, безне әни юклыкта үстермәде. Иң мөһиме. Каян алган, каян тапкан, каян булдырган. Кем белсен, белмим, әни үзе генә белә. Әти белән дә аралар, мөнәсәбәтләр бар, син аралашасың. Аралашам дип. Сөйләшү бармы? Ничек? Аралаша, исәнме, саумы? Әгәр дә ул миңа шалтыратса. Аның башка гаилә барлык. Әйе, аның башка гаиләсе. Нәбиләр булдымы ул гаиләдә? Әйе. Ничә булып чыга инде анда да? Сез икәү булдыгыз бу гаиләдә әтиңнең. Без икәү, без Самат, минем туганым ул Самат. Инде Самат туган. Анда тагы да бала бар, аларның малайлары, уллары бар. Мин инде закта көттермичә бу күлләрдән Айгөлне тизрәк алып чыгасым килә. Чөнки минем максатым аның авырткан җирләрендә әйләнү түгел, аның әйләнә торган әллә күп матур якларында буласым килә кунакта бүген. Айгөл, бер дә булай күргәнем юк иде син тиз генә күзләр яшьләнеп, әле мин әлеге минутларда сине сәхнәдә күрдем. Менә син сәхнәдә Айгөлнең үткәннәрен уйлый торган эпизодлар дибез бит. Әйе. Шул вакытларда һәм шунда син әниңне әйткәндә күзләрең яшьләнсә дә теге аның хезмәткә калган еллары турында ул кешегә әйтеп бетмәсәм дә булгандыр инде эчтән генә дигән әйбер килеп чыкты ахырсы. Әлбәттә. Ләкин бу бит бар бит роль уйнау, бар үзең белән үзең генә калганда да үзеңнең уйларың белән килешмәгән чакларында булгандыр. Көчле буласы килә, кайбер вакыт булырга кирәк. Ләкин уйлыйсың, әнидән дә көчле булырга кирәк. Көчле икәнеңне күрсәтсәң, әнигә авыр булыр. Шуңа күрә мин кичекмәстән әниң яшь булганда шундый матур, якты кояш кебек
балкып торган иҗади күңелле Айгөл үстергән өчен аңа зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул безне карый, Карый, ишетә торгандыр. Бик зур рәхмәт. Бик шатлыкларын балаларының күреп кенә яшәсен. Айгөл Нур театры. Синең тормышта, язмышта. Мин кайту белән рольләр бирделәр, яхшы рольләр бирделәр, матур рольләр бирделәр, характерлы рольләр бирделәр. Һәм Аллага шөкер, ул заманда безнең Урал Рахматович иде, безнең директорыбыз, режиссерларыбыз да башка иделәр. Матур итеп мин шундый эшләп алып киттем. Мине театрыбызның әһелләре, бөек артистлары дип әйтик, кабул иттеләр, матур итеп, өметләр багладылар. Миңа калса бүгенге көндә мин аларның өметләрен акладым дип әйтергә кирәк. Һәм берсеннән-берсе матур рольләр чыгардым. Артист кеше өчен иң мөһим роль бит инде ул. Сәхнәгә чыгу һәм нинди рольдә чыгу. Һәм әлбәттә һәр артистның төп рольләрне башкарасы килә, төп рольләрне уйныйсы килә һәр вакыт. Мин менә сез әйтеп үттегез, Безиф апа, төрле кырлы, киң кырлы дип, чынлап та мин артистка гына булмадым театрда, артист гына түгелмен. Мин әле бүтән чараларны алып баручы да, ниндидер бәйрәмнәр, театрда андай берләр күп була бит инде. Дәүләтчелек күләмендә булган чараларда. Дәүләтчелек әйе, юбилейлар, театрның юбилейлары әйтик, менә шундый зур күләм чараларында мин оештыручырак булып, алып барып, менә шу ярдәм итеп режиссерыбызга менә шулай итеп эшләдем. Димәк, син Нур театры белән араны измиче, бер параллель рәвештә дип әйтәсе килә. Ул синең теге икенче туган өең кебек бит инде. Шулай алып киләсең тормышына, әмма синең хәзер инде төп дип әйтсәм дә ялгышмамдыр. Бигрәк тә без бүген туган телдә утырганда, синең телевизор караучыларың, синең туган тел, туган телевидениега, туган экраннарга әйләнеп китә. Һәм беренче көннәрдән алып син минем әйтеп үткәнемчә кабатлап ишеттерәмен, алыштыргысыз алып баручысы булып киттең. Һәм ничек килеп иң беренче көннәрдән эш башлаганын хәтерлисең? Беренче тапкыр мин эфирларымны хәтерлим. Беренче тапкыр ничек итеп төшергәннәр безне. Ул вакытта туган тел башка бинада иде. Эзләп табып, кирип, мине шунда кабул иттеләр һәм менә дөресен әйтик, Зифа апа, туган тел телеканалында килеп китүчеләр күп булды бит инде. Алып баручылар, алып бармаучылар дип әйтик инде бит. Алып кайтырга тырышучылар. Сез яхшы беләсез, үзегез анда шушыда кайнагач. Нишләп ул 10 ел буена җырым сиңа кадерлем тапшыру эшләп килә? Нишләп Айгөл Габдуллина да һаман эшли? Ул минем характерымнан дип уйлыйм мин. Минем менә татарчасын әйтә алмасмын һәм ул сүзне минем стабильностьта. Чөнки мин туган тел телеканалында эшләгәндә бер качан да 10 көнгә отпускага киткәнем булмады. Мәсәлән, әйтәләр икән миңа срочный съемкалар дигән бер бар бит инде. Котлаулар тапшыруында. Мәсәлән, әйтәләр миңа Айгөл, безнең менә хәзер съемка башлана дип, кил зинһар өчен төшереп кит. Мин табам вакыт, мин барам, мин төшерәм. Кыяфәтне дә карарга кирәк, чәчләрне дә карарга кирәк, киемне дә карарга кирәк, башын да карарга кирәк. Ул бит экран артында карап утырган кешегә генә матур, рәхәт, җайлы. Ә бит аның быягында нәрсә икән, Зифа апаны сез беләсез дә, без беләбез. Шулай бит. Шуңа күрә тамашачыны белергә дә тиеш түгел. Һәм шушы стабильность булганга, шушы үземнең үҗәтлек булганга миңа калса, мин туган тел телеканалындамын һәм мин ул эшемне яратып эшләгәнгә күрәдер дип уйлыйм. Төзәлмәслек яра булып мәңге, хәтеремә кереп калмас син. Былай да бит янган йөрәгемә. Яшьле күзләремне сөртә-сөртә, яздым сиңа тагын бер җырым. Үз кулларың белән сизәсеңме, өздәсең бит күңел кылларын. Өлгермәме инде салкыннарда, җылы хисләремә төрергә. Соңгы тапкыр күргән кебек синең күзләреңне назлап үбергә. Өметемне зинһар өзмә, яшим әле шуңа табынып. Күкләрнең киңлегендә төннәре
да бер юнәлеш бар. Тамадалык бар бит инде. Әйе. Менә мин бу сорауга бине берәр кая тапшыруга чакырып утырсалар, мин җәелеп ни өчен мин тамада булып йөрим? Җавап бирер идем, 1000 төрле итеп керер идем, мин ни өчен тамада булам. Ләкин мин бүген бу якта, кунагым бу якта Айгөлгә бирәсем килә. Бик күп кеше өнәп бетми. Артист бит ул, матур бит ул, сикергәләп боргаланып, нинди тамада булып теге хәмер тирәсендә буталып, аңнаганнар бар, аңнамаганнар. Аннан аны бик гади эш дип караучылар. Аны бар бик җитди әйтеп кабул итми торган җаннар бар. Шундый бик күп тискәре шундый карашлар бар. Тамадалык. Мин Инстаграмда да, контактларда да, үзең белән аралашуларда да күрәм. Синең төп һөнәр генә дип әйтмисең, син 6 ай алдан сиңа язылып куялар. Кайдан инде шарап кергә? Алдап әйтмим, менә үзең янында әйтәмен. Шуңа күрә бу бер көн белән генә ирешелмәгән. Син бит әле яшь. Син бит әле туганкай яшь. Синең әле бу яшеңдә шушы кадәрлек биеклек, иңнәреңә көч бирсен, Аллаһ Тәгалә күтәреп торган бу халыкка кирәкле хезмәтне. Менә Айгөл үзе ничек җавап бирде икән Тамирай? Беренчедән, бик яшьли Назифа апа, мин бу өлкәдә инде 15 елга якын Уфага менә Казаннан кайту белән 2005 елда. Инде әйтеп тә куйсын, борынгы кеше икән дисен. Һәм алып баручы тамаданың да төрлесе була. Мин һәр вакыт шулай дим. Беренчедән, мин артистка. Мин бүген уйныйм сыер саучыны, иртәгә мин принцессаны уйныйм, иртәгә соңга мин берәр йөкле хатынны уйныйм, һәм мин шулай ук тормышта да тамада ролендә уйныйм. Мин бит өйгә кайткач, өйдә тамада түгел. Мин бит өйдә тормыш иптәшемнең хатыны, баламның әнисе, кунаклар янында мин роль уйныйм. Мин алып баручы роль. Син аны яратып эшлисеңме? Әллә күпчелек инде күп кырлы сәләтең булган өстенә матди ягын кайгыртасы. Менә бу ике мәсьәлә. Дөресен әйтәм, Зифа апа. Беренче елларны мин һәрбер эшкә алына идем. Менә миңа әйтәләр, менә шундый чара үткәреп бирегез әле. Мин һәрберсенә мин юк дип әйтми идем. Хәзергесе көндә минем юк дип әйткән очракларым бик күп. Чынлап та бүгенге көндә артист өчен бу алып баручы тамадалык ул матди якны кайгыртучы төп өлкә булып тора. Мин эшлим, мине чакыралар Аллага шөкер Мәскәүгә дә, Санкт-Петербургка да. Бар анда минем чакыручыларым. Шул ук вакытта мин анда ук чакыралар, мәсәлән, мин эшләдем Леонид Агутин белән, Бандерас төркеме белән, Николай Басков белән, Айбит, Грачев белән, Вера Брежнева белән. Алар да бит шулай ук килгән. Алар да шулай ук кешене, бәйрәм иткән кешене, русча әйткәндә, развлекать итәргә килгән, җырларга килгән. Басков алып та бара башлый ул минем белән бирәтән күңел ачу өчен, аштыру өчен килгән. Әмма ләкин төп фикер бит аларда акча. Акча эшләү, аларның да гаиләсе бар. Кызык булганга гына килмәгән бит инде. Бергенә дә ояты юк димәк. Акча эшләүнең ояты бар. Менә акча эшләү турында. Бар шундый кешеләр. Менә акча юк, акча җитми. Мин нитәлмим, менә акча, әнә акча юк. Эш юк бит. Эшли алмыйм, эш юк, эш таба алмыйм. Бар шундый кешеләр минем тормышымда очрый. Менә күп җирләрдә, рестораннарда йөргәч беләсең, төрле өлкәләрдә эшләйм. Мин укытучы булып эшлим. Кич белән менә ресторанга чыгам, посудам. Мин больниста эшлим бит. Мин медсестра. Сезгә генә әйтәм инде таныганга. Менә киләм, мин менә җуып китәм, җыштырып китәм. Эшнең бернинди дә яхшысы, яманы юк, әгәр дә акча түләсәләр. Нигә эшләмәскә? Ул оят түгел. Бүгенге көндә бигрәк тә оят синең диванда кырын ятып, әти, әни миңа шул әйберне алып бир әле дигәндә, балам, синең алып бирелмәвең шул әйберне. Менә бу оят. Әгәр дә син кайдадыр ничектер эш эшләп, акча эшли аласың икән, син гаиләңне матди яктан карый аласың икән, менә бу егетлек һәм кызлык. Бүгенге көндә мине чакыралар зур эшләрдә эшләгән кешеләрдә. Аларның бәйрәмнәрен Инстаграмда да чыгарырга ярамый, күрсәтергә ярамый, аларны күрсәтергә ярамый. Айгөл,
халыкларга бик кызыклы синең шәхси тормышың. Менә үзең әйткәндей, янып торган күзләр, бу елмаеп торган якты йөзләр, әйтерсең дә аның бер хәсрәте дә, бер уйлары да юк. Әйтеп китәргә кирәк, яшьлектән булып алган индидер башлангычы булган, кем беләндер язмышны бәйләп карау да булган. Яшерен батырын түгел алсын, бәлки үзең әйтеп китәсең. Аннары инде бик уйланып кына миңа калса син карар кылдың Рөстәм белән яшәп китәргә. Гәрчә инде ул да бит аның да беренче генә түгел. Шулай бит. Шуңа күрә әйдә әле бу турыларда да халык барыбер да ничек дип әйтик, менә ичмаса үзебезчә рәхәтләнеп сөйләшәләр дә бит. Ә бит без белеп тә белгәннәрен әйтмәделәр. Димәсеннәр. Тамашачыга алар безне сәхнәдә һәм телевизор аркылы былай да күреп белә бит инде. Чынлап та һәрбер артистның шәхсән тормышын күбрәк беләселәре килә тамашачыларыбызның һәм бу нормаль күренеш. Чынлап та бүгенге көндә мин әйтәсем килә беренчедән шайтан күзе сукыр булсын, саңгырау булсын, шукрак булсын дип әйтәләр. Чынлап та шулай булсын, мин үземне бик бәхетле хатын-кыз дип саныйм. Бүгенге көндә, чөнки кулга-кул тотынышып яшәгән тормыш иптәшем, кызыбыз әйтеп үткәндәй, һәм эшләгән эшебез бар, юлыбыз бар. Аллага шөкер. Әмма ләкин мин нигә көтеп алдым димен балабызны да, чөнки беренчедән мин гомумән соң кияүгә чыктым. Ни өчен дип әйтәм. Минем шундый сүзем бар, үземә әйткән сүзем бар, Зиф апа. Бу тормышта кешеләр белән күп аралашам бит инде, күп күрәм. Һәм бу тормышта минем балам бер качанда съемный квартирага кайтмаячак. Үземнекенә, үзебезнекенә, үз йортына кайтачак дип. Чөнки бу баланың психологиясына бик йогынты ясый. Икенчедән ул бер качанда кешегә инәлеп, ялынып, әйдә тегендә барып килик әле машинаң белән дип әйтмәячәк, аның үзенең утырып чыгып китәр, әти-әнисенең машинасы булачак, мөмкинчелекләре булачак дигән үземә кайчандыр әйтеп куйган сүзем бар иде. Чынлап та мин бик соң кияүгә чыктым, чыгып карадым дип әйтим икән, һәм бик аз гына яшәдем мин. Айгыр кайчан кияүгә чыгасың инде, чыгарга вакыт бит инде дигән өчен кияүгә чыкканмындыр инде мин ул вакытта дип уйлыйм хәзер. Һәм бик аз гына яшәдек без. Сәхнә кешесе булды. Юк, сәхнә кешесе түгел, иде бөтенләй сәхнә кешесе түгел иде. Һәм сәхнәгә якын да килерлек кеше түгел иде. Шуңа күрә араларыбыз шундук дисәк тә була, инде бик тизләй аерылышты. Бик җиңелчә генә аерылышты. Ходаема рәхмәт. Матур гына, пока исән булса бу. Әйбәт, шулай итеп кенә. Һәм аннан соң әле мин үземне ялгыз яшәдем бик озак инде, бик озак кына. Мин эштә булдым, һәрвакыт эштә, һәм минем кияүгә чыгасым бик килмәде дә дип әйтим икән инде. Вакыт бара, яшь бит бара. Ул үзенең тышкы кыяфәтең ничек кенә булса да, паспортыңда күренеп тора ничә яшь икәнлеге. Эй, Алла, ой. Паспортта кыяфәтне сөйләгәндә безгә стол астына кирип торган икән. Һәм минем әйтәм, безнең язмыш бәлки гаилә тормышы, китап язырлык кебек, сериал төшерлек кебектер. Һәм бер вакыт миңа Айдар Галимов шалтырата. Айдар абыны үзе белми дә, бер утырып сөйләсебез килә Айдар абыга. Менә бөтен дөнья белде инде. Айдар абы шалтырата, димәк, Айгөл, сәлам. Миңа кирәк иде Рөстәм кая икән ул? Рөстәм ул вакытта Омскида иде. Аны Айдар Ганиевич концертка чакырмакчы булган икән, алып барышы. Шуннан соң Рөстәмгә ярдәм итеп, без тыгыз аралаша башладык. Аңа кадәр 10 ел бер-беребезне бик яхшы белсәк тә, бер кешеләр бер инде булмаган. Сәхнәдә бергә уйныйдык. Талаша идек сәхнәдә, ничектер. Артистлар бит инде төрле хәлләр була сәхнәдә. Кышкырышлар да була, роль син шулай әйтмәдең, мин булай әйтәм. Кышкырыша идек әле Рөстәм белән сәхнәдә, репетиция вакытында. Һәм менә 10 елдан соң менә шундый Айдар Галимовның концерты аркасында шундый дуслык, безнең мөнәсәбәтләр, җылылык, безнең арада җылылык китте. Ayını qayları yaprak kuya yuatıpsın ni eyteyim bilse künglemi düşüp gite bilse yana yüreğeye ey kayınlar sizde ele üzlüp seydiniz mi ninem kebek
минем 12 ноябрь туган көнем. Бу миңа әйтә, синең ничек анда репертуар театрда, ничек ялларың, әйтәм, шулай туган көнеңдә эшләмисеңдер бит ди. Әйтәм, юк, туган көнне юк минем спектакль. Все, давай Казанга киләсең. Әйтәм, ой, Казанда минем туган көнемне билгелибез. Казанда дусларыбыз да бар бит инде, әйтәм, Казан дуслар белән әйтәбез, шулай дип уйлыйм инде. Әйе ди, только син ди сразу әзерләнеп кил, ярыймы ди. Әйтәм, нәрсәгә әзерләнәм? Без ди барабыз Булгарга. Без ди мин Гүзәл белән Илдардан попросить иттем, шул көнгә 12-сенә концерт куймаска. Илдар белән Гүзәлне куймаган ул көнгә концертны. Без барабыз Булгарга, Ак мәчеткә, хәзрәт белән мин сөйләштем. Мин синең аңа кадәр ул минем кулымны сораган иде. 31 декабрь көнне. Аңа кадәр 1 ел алдан була бит инде. Һәм ул шушында никахка дип тәкъдим ясады телефон аркылы. Чөнки без күрешә алмыйдык. Һәм 11 ноябрь көнне мин очтым Казанга. Мине каршы алдылар да матур итеп. 12 ноябрь көнне минем туган көнем көнне киттек без Булгарга, Ак мәчеткә. Һәм без иң якын кадерле дусларыбыз белән генә никах укыттык. Аннан соң Казанга кайттык та, аннан соң без бәйрәм иттек ресторанда, Казанда. Безнең ничектер гаилә тормышы Казан белән дә бәйле булды. Һәм инде дәвамы шушы матурлыкның без инде барыбыз да белгән. Айы. Шулай бит. Инде дәвамнары шул кадәр дәвамлы булсын. Инде тагын да бәби булсын. Инде тагын да бәләки генә малай кайтсын ул якка. Барсы да Ходай Апа кулында. булсын. Бик күп ул турда теләкләр. Ялындырмый синиләр, йөрәге янсын әле, йөрәккә янсын әле, күмергә калсын әле. Күрсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үземә булсын әле. Күрсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үземә булсын әле. Күрсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үземә. Бик инде дип әйтәсе килә, гапләшә торган темаларның берсе, мин ул кадәрлек үзебезгә алмыйм өстенлек, икебезгә сөйләшеп утырга, ләкин син дә шунда. Аның иң беренче дип әйтергә кирәк, яхшы ягы да, әйбәте дә, гайбәте дә социаль челтәрләрдә. Андагы дуслык, андагы авырттыра торганы да, андагы авыррак бурылышларыннан ничек чыгасың, авырттыра торган төшләреннән ничек чыгасың, ничек карашың социаль челтәрләргә. Ул мөһимме синең өчен? Әлбәттә кирәк, эш өчен дә кирәк. Үзеңнең дөньяда, шушы дөньяда шул ук җәмгыять белән яшәп китеп барганыңны белер өчен дә кирәк бу хакта. Кызык тормышта яшәйбез бит. Эстрадабыз бик кызык хәзер. Тамашачы бик кызык. Тамашачыны кайбер чагында бөтенләй аңлап бетеп тә булмый. Хәзер тамашачы кызыгайды, ни өчен аның концертка килеп карыйсы да килми артистларны. Залдан утырып. Аның хәзер диванга кырын ятып, социаль челтәрләрдән генә булайтып кенә карап утырасы килә, чөнки анда бөтен әйбер дә бар. Артистның шәхси тормышы да, концертлары да, концертларыннан үзеге дә, яңа җыры да, иске җыры да, кем беләндер гайбәте дә, кем белән талаш сугышы да, бөтен нәрсә бар бит. Без үзебез артистлар биреп торабыз бит моны. Әмма ләкин мин карыйм, барыбер да социаль, миңа әйтәләр кайбер чагында. Без беләбез инде ничек икән, без бит Instagram'дан карап торабыз, диләр. Юк, сез белмисез. Instagram ул айсбергның бер башы гына. Сез аның астын төбен белмисез. Күп нәрсәне мин чыгармаска тырышам. Мәсәлән, яңа ел алдыннан мин әйткән белеп калдым. Безнең мин РПЦ-да, безнең перинаталь центрда таптым баламны. Һәм шушында бер ташланган бала ятканын белеп калдым да, инде әти-әнисе алмаган баланы. Шу хәтле инде нык переживать иттем, шушының өчен ничектер күңелемә якын алдым дип әйтим икән. Шушы балага мәсәлән төяп кирәк яракларны илттем. Мәсәлән, шундый гаиләләр бар, мәсәлән, баласын карарга, шатырга, мәсәлән, ширлеләр акчалары, мәсәлән, әйтик. Нидер ярдәм кирәк. Мин акча бирмәскә тырышам күбрәк. Потому что ул акчаны кая киткәнен белмисең бит. Балага төп бирәсең, нәрсә кирәк? Куртка кирәк, аягына кирәк, ашарына ипи кирәк, макароны кирәк, майы кирәк. Мин шулай тырышам күбрәк бирергә тырышам, шулай. Менә андай бирләрне чыгарып, менә мин шулай иттем әле, менә бардым әле дип, мин беркемгә дә
русча әйткәндә доказывать итеп йөрисем килми. Ул минем күңелем өчен. Барыбер кайбер вакыт шундый чиметтереп алулар бар. Күлмәгең матур түгел. Җавап ничек бирәсең? Мәсәлән, күлмәгең матур түгел дип әйтәләр. Мәсәлән, Син алар белән гәпкә керәсеңме, юкмы, ничек? Юк, гәпкә кермим. Мин аларга җавап бирәм. Кызык итеп кенә җавап бирергә тырышам. Яки анда бит шухатландасың, яклый да башлар. Мәсәлән, язган кешене атаковать та башлар. Минем теге подписчикларым дип әйтәбез бит инде миңа язылучылар. Юк, мин аларга беренчедән минем өчен ул кызык кына. Мин аларга үпкәләмим дә. Кем язасың ул, Зифа апа? Иң кызыгы беләсезме кемнәр яза? Менә шушы начар фикерләрне, атакаларны 50-60-тан узган, беркемгә дә кирәкмәгән, җүнләп эше дә булмаган, чәчендә тарый белмәгән ханымнар яза. Менә шунсы мине бик тә кызыксындыра. Яшьләр язмый. Яшьләрдән көнләшергә тиеш кебек бит инде. Айгөл белән тапшырудан кайтуга Инстаграмда икебезне шәйнәп төкерәчәкләр хәзер. Юк, Зифа апа. 50-60-тан узганнар, барыгыз турында да түгел бит ул. Язып утырганнар Түгел. Аннан соң бар менә шундый ханымнар, шулай ук менә шулай өлкән апалар, ханымнар шулай ук бар. Айгөл балакаем, менә шулай икән, менә шул ничегрәк икән дип миннән тәкъдим сораучылар да, киңәш сораучылар да бар. Миңа ничектер матур итеп кенә әйтүчеләр дә бар. Мин аларны да Мен тыңлыйм. тәнкыйтьне күтәрәләсеңме син? Күтәрәм, Зифа апа, күтәрәм. Мин әгәр дә артистка булмасам, мин булар идем хирург бик яхшы. Мин булар идем юрист бик яхшы. Мин булар идем психолог бик яхшы. Миңа бүгенге көндә мине психология мине кызыксындыра. Мин кешеләрне дә яхшы ачалам, беләләм. Шуңа күрә мин психолог булалар идем. Шуңа күрә мин тәнкыйтьне күтәрәм. Нигә күтәрмәскә? Ул кешенең фикере бит. Ләкин ул фикер дөресме, юкмы икәнен бит әле беркем дә ул фикер дөрес дип әйтмәгән. Булай дисәк, тәнкыйть яки мактау булганда кайсыстын? Юк, һәрбер кеше өчен мактау якын инде. Нишләп шул бөтен кешегә ошый инде Баша мактау? әйләнмиме мактаудан әйләнгән Юк, Зифа апа. Аллаһ Тәгалә мине саклады шушы мактау. Чөнки Камал театрында укыганда Хәлим Җәлалов әйткән иде, артык мактаудан куркырга кирәк. Әгәр дә мактыйлар икән син шәп дип, димәк синең нәрсәңдер яхшы түгел һәм ул әйбәт ул кеше өчен. Синең кайсыдыр ягыңның әйбәт булмау, яхшы булмавы ул кеше өчен яхшы дип әйтә иде. Тәнкыйтьне дөрес кабул итәргә кирәк. Мәсәлән, ул мине берәрсе тәнкыйтьли икән, ул кеше өчен ул начар, бу кеше өчен ул әйбәт. Мәсәлән, әйтик, минем күлмәгем бу кешегә ошамый, бу кешегә ошый. Гадәти күренеш. Кыен вакытта нишли Айгөл? Менә авырлык ниләр кискен килеп кенә. Кыен вакытта нишли терәгем тормыш иптәшем. Мин аның белән бүлешәм бөтен нәрсәне. Тәнкыйтькә килгәндә, мәсәлән, әйтик, минем әниемнең тәнкыйте миңа менә ул авыррак. Мин әнинең тәнкыйтен кабул итәм. Әлбәттә. Әгәр дә әни әйткән икән, менә шул җирең дөрес булмады, менә бу фикерең дөрес түгел, бу күлмәгең матур түгел, прическаң яхшы түгел дип әйтә икән әни миңа, мин анысын кабул итәм. Авыр булып китә. Кыен инде, әмма ләкин ул бит миңа мине шөкер өчен, мине казыр өчен әйтми, ул бит миңа әйбәт булсын өчен әйтә. Башка вакытта мин шушы әйберләрне искә алсын өчен әйтә. Менә бүген сезнең белән утырабыз. Әйтер әле менә минем әнием. Менә бу җирендә булайрак әйтергә булыр иде, мөмкинчелек булыр. Менә бу җирдә матуррак әйтергә булыр. Бөкрәйди, менә шулай әйтем дип әйтергә дә мөмкин. Һәм бу нормаль күренеш. Бу әни белән кызның нормаль мөнәсәбәте. Һәм мин үземнең дә баламның менә безнең мөнәсәбәтләр шундый булса иде дигән теләгем бар. Авыр вакытта елап чыгарасыңмы, җырлап чыгарасыңмы? Елыйм. Берәрсенә сөйләп чыгарасыңмы, шалтыратасыңмы, нишлисең, урамга чыгасыңмы? Юк, мин елам, әйтәм, мин елыйм, шәп еламасам, мин дә бит. Мен елакмын син. Менә бая күреп алдым. Мин бик каты булам. Мин менә шундый хәлләр була, мәсәлән, кискен әйбит, мәсәлән, кемнеңдер югалта, менә ул кешене поддержать итәргә кирәк, или мәсәлән, бүтән вакыйгалар бар, мин бик каты булам. Менә мондый булам мин. Шул вакытта мин шул кадәр йомшак, мин шул кадәр сыттым. Мин мәхәббәт турында кино карасам, җылап җибәрергә мөмкинмен. Яхшылык эшләсә берәр кеше, мин җылап җибәрергә мөмкинмен. Шуңа күрә ул бик кызык нәрсә. Минем характерым ике кырлы. Эшли алмадым дигән эшең бармы тормышта? Булдыра алмаган ягың юк дип бәян иттек халыкка. Менә шуны булдыра алмадым мин. Әле уйный алмаган рольләрем күп, әмма ләкин алар булачак.
Була. Рольдан башка тормышта. Роль артында йөрисең. Җырланмаган җырларым. Руль артында йөрим. Мин бик яхшы йөрим руль артында. Нәрсә булдыра алмадым. Кагыйдәләрне еш бозасыңмы юлда йөргәндә? Яш бузмыйм бик. Мин Мин бик бик туктатамы, туктаткач та әйтәләрме Айгөл икән бар әйдә инде, артабан кит, без сиңа тимибез диләр. Алай дип әйткәннәре яшермим инде юк дип утырмыйм. Алай дип әйткәннәре дә бар, Башта чыгарасың да, менә мин дип күрсәтәсең дә паспортыңны. Шуннан Без инде китәсең. артистлар теге концертка чыгабыз дибез бит инде. Юк, мин яхшы гына йөрим, кагыйдәләрне бузмаска тырышам. Чөнки мин үземнең минем бит гаида дусларым да бар. Аларны минем борчысым килми. Шуңа күрә алар белән дуслык мөнәсәбәте калсын. Шуңа күрә мин аларга мөрәҗәгать итәсем килми. Шуңа күрә Син кем? 2-3 сүз белән үзеңә характеристика бирим дисәң. мин йомшак күңелле, үз дәрәҗәсен белгән һәм омтылышы зур булган Айгөл Габдуллина. Әле сына репетиция ясамаган идек, барысы да әзер. Бөтен җаваплары. Искитмәле Айгөл. Сәгать алга йөгерә. Менә минем урында булсаң үзеңә нинди сорау бирер идең? Дуслык темасын бәлки әйтеп үтәсем киләдер минем. Миннән еш кына сорыйлар, дусларың күпме дип. Мин әйтәм гелем, дусларым күп түгел, әмма ләкин минем белән дус булырга теләүчеләр күп дип әйтәм. Мин инде Туган тел телеканалында эшләгәч, мәсәлән, кемнеңдер җырчы буласы килә, минем белән дуслашырга тели. Димәк, минем белән дуслашса, димәк җырчы булып китә. Гомумән безнең гаиләбезнең дуслары бар. Мин аларны социаль челтәрләрдә күрсәтергә куркам. Бер вакыт үземә уйлыйм, нишләп мин аларны куеп шулай, менә безнең дусларыбыз дип әйтмим. Күпләр шулай әйтә бит инде, менә безнең дусларыбыз, теге бер стакан чәй утырып эчтәләр дә менә дуслар дип әйтәләр. Аннан аңладым, мин аларны яклыйм, саклыйм икән, мин аларны югалтасым килми икән. Гаилә дусларыбыз арасында бездән күпкә өлкәнрәкләр дә бар. Аларның балалары белән, инде аларның оныклары белән дуслашып йөрибез, дусбыз. Көндә шалтыратышып хәлләребезне белешәбез. Якын дусларым бар. Миндә 2 көнлек дуслар юк. Дусларым 5 ел, 10 ел, 20 ел бергә дус булган дусларыбыз бар. Аллага шөкер. Һәм мин аларга менә бүген дә рәхмәт әйтәсем килә дусларыма. Һәм гомумән безнең менә бүген шушы бинада, шушы ресторанда утыруыбыз да юктан гына түгел. Бу минем якын дусларымның, гаилә дусларыбыз Реген һәм Русланның Борщ дигән шушы ресторанында әйткәч, кайда очрашабыз дигәч, гадәттә хәзер модны бит ресторанда очрашу. Һәм без менә аларның ресторанында дусларымның. Шуңа күрә дуслык бар. Яхшы дуслар бар. Һәм мин үземне дә яхшы дусмындыр дип уйлыйм. Чөнки мин аларга яхшы булмасам, алар минем белән дус булмаслар иде. Сихырчыларга, экстрасенсларга ышанасың, менә синең кебек чибәр кызларга, ханымнарга әйтәләр. Ой, бозым фәлән булмасын, Юк, бигрәк Зифа юлларында төрле аурулы энергетикалары, төрлечә кешеләр бар дип куркытып та куялар. Күз тиюгә ышанам. Күз тиюгә ышанам. тигәндә ничек сизәсең Сихырда бар. Әмма ләкин мин үзеңә защита куйсаң, үзең ышанмасаң һәм үзең шул эшләр белән булышмасаң, ул сиңа килми. Үзең шуңа ачык булырга кирәкми. Күңелеңне ул сихырга ачсаң, сине сихырлыйлар. Күңелеңне аңа ябырга кирәк. Һәм шуңа күрә гомумән менә 2019 елда минем ул төп девизым булды ул сүз. Минем янымда гел яхшы кешеләр генә. Эш кагыйдә. Тапшыру ахырында беренчесе, икенчесе, өченчесе шуларга буйсынып алда барачаксың. Үз-үзеңне сатма. Үз-үзеңне сатма. Бу тормышта тормышың матур булсын өчен бөтен әйберне дә эшлә. Якыннарыңа, дусларыңа тугры бул һәм тормышың үз кулыңда. Үз бәхетең үзең кулыңда, үз тормышың үзең кулыңда һәм бу тормышта бөтен кеше дә бәхетле булырга хаклы. Һәм мин дә бәхетле булырга хаклы. Һәм чын-чынында да түгәрәк бәхетләрдә экраннарда чыгып елмаеп торган Айгөл сәхнә артында да, пәрдә артында да бәхетле. Бүген сез кемнәрдер күңелендә аз гына шик йөрткәннәр булса да арада моңа инангансыздыр дияс килә. Беренчедән Айгөл сиңа бик зур рәхмәт тапшыруга килгәнгә. Сөйләшеп туйганга нукта куелмады. Сөйләшеп бетә алмадык. Сөйләшеп тамамланмасын да, бетмәсен дә сүзләр. Туган телебез гөрләп торсын, туган тел экраннарына чыгып, әнә шулай сандугачлар булып, сайрап, халык күңелен назлап, иркәләп торыр җаннар булыйк. Мин барча тамашачыларың алдыннан сиңа матур нәтиҗәләр һәм айруча ассызыклап әйтәсем килә. Үзең гөрләткән сәхнәләрдә инде биегрәк дәрәҗәләрдәге түрәләребез кебек, сиңа матурлардан матур, лайыклы исемнәр күптән инде син моңа хаклы. Аллаһы Тәгалә
насип итеп ишетергә безгә язсын һәм яңа елларда шундый шатлыкларны бергә уртаклашырга булсын. Менә шундый ул Айгөл, ышкынсың син, ялкынсың син, чаткысың син. Айгөл, ялкын гына дияр идем, ышкын белән чаткыдан тыш ялкын булмый. Йөрәгең зур, күңелең киң, рәхәтләнеп йөз. Үзең булдырган карап, тормыш карабың бар. Үзеңнең кыйблаң бар, үзеңнең юнәлешең бар. Иң җылы теләкләрдә калам. Коллега буларак, иҗатташ, яшь дусларымның берсе буларак да сиңа туган тел дулкыннарында күзгә-күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Хөрмәтле туганнар, үзе ай, үзе гөл. Мондый кызлар күптер дисезме? Юк шул. Айгөл ул безнең бердән бер. Киләсе күршеләргә кадәр